Сессияның көн тәртибендәге төп мәсьәлә район башкарма комитеты җитәкчесен билгеләү турында иде. Әлеге вазифага 2 кандидат тәкъдим ителде. Кандидатлар үзләре һәм эш планнары белән таныштырды. Депутатлар бер тавыштан Ирек Сәлихҗанов кандидатурасын хуплады. Икенче мәсьәлә район советының җирле үзидарәләренең үз вәкаләтләрен даими нигездә гамәлгә ашыручы депутатларына, сайланулы вазифаи затларына, муниципаль хезмәткәрләренә хезмәт өчен түләү чыгымнарын формалаштыру нормативлары турында карарына үзгәрешләр кертү хакында иде. 3-4 мәсьәләләр буенча җир һәм милек мөнәсәбәтләре палатасы рәисе Гөлнара Гайсина чыгыш ясады. Әлеге мәсьәләләрдә моңа кадәр кабул ителгән карарларга үзгәрешләр кертү турында иде. Инфраструктура үсеш бүлеге җитәкчесе Дамир Мөхәммәдинов район территориясендә автомобиль, җир өсте транспортында һәм юл хуҗалыгында муниципаль контрольне гамәлгә ашыру турында нигезләмәне раслауны сорады. Соңгы 2 мәсьәлә буенча район советы карарларына үзгәрешләр кертелде. Соңыннан мәдәният үсешендә күп еллык нәтиҗәле хезмәте өчен Ирек Сәлихҗанов район башлыгының мактау грамотасы белән бүләкләнде. Шундый ук бүләккә җирле үзидарә органнарында нәтиҗәле хезмәте өчен һәм 55 яше тулу уңаеннан Симәк авыл җирлеге башлыгы Рифас Садретдинов та лаек булды. Римма Абзалова, Динар Нуруддинов, Мөслим телевидениесе.